Илсияр Гымарова Оренбурда Тотар кызы 2019 бәйгесендә җиңүче. Кызга 19 яшь, университетның 2нче курсында белем ала. Булачак менеджер. Ул Сакмар районының Тотар Каргалысыннан. Кием тегү әлеге гаиләгә нәселдән нәселгә килә. Әбисеннән кызына, кызыннан ыныгына. Бәйгедә катнашу өчен кыз күлмәген үзе тегә. Күлмәкне мин Тотар кызы бәйгесенә тектем. Һәм инде миңа бик ошады Тотар күлмәкләрен тегәргә. Менә бу инде минем беренче кул эшем дип әйтим инде. Матурлык һәм гүзәллек ярышы туташны Тотар тел белән кызыксынуын арттыра гына. Олай гына да түгел. Бу адым Тотар телендә китаплар тупларга. Шул исәптән борынгы Тотар халык киемнәре турындагылары белән дә кызыксынып, милли киемнәрне тегәргә өйрәнү өчен дә тәргиш була. Туташның көмеш җипләр, сәйлән, инҗе белән калфак чөгедә үзен сынап карау теләге тагында артты. Чулпылар да, зәркән әйберләре дә эшләп карый. Конкурста катнашып, Оренбург кызлары 2 ел рәттән халыкара Тотар кызы бәйгесенең этабына үтә. Алар Уфа, Казан шәһәрләрендә узган финалда катнашып, иң зирәк кыз номинациясенә ия булалар. Икесе дә Тотар Каргалысыннан. Илсияр өченчесе була. Тотар кызы 2018 бәйгесендә иң зирәк кыз номинациясендә җиңүче Илнара Надырова дебютантка бию буенча мастер-класс күрсәтте. Илсияргә уңышлар телим иң беренче чиратта, аннары менә шул ярым финалдагы бөтен булган анда конкурсный программа була бит инде. Әнә шул һәрбер бәйгедә уңышлар телим. Алар бик авыр түгел, иң мөһиме курыкмаска, үзеңне тыныч итеп тотырга, чөнки каушый башласаң, кулдан бөтенләй бер чыгып китә дә килеп чыкмый. Тотар Каргалысында бер ишек алдындагы йортлар төрле буыннарның бергә гомер итүләре гадәти күренеш була. Бу гаиләдә искәрмә түгел. Гымаровлар әби-бабалары белән бер ишек алдында яшиләр. Бакчадагы чәчәкләр кебек, әби-бабайның да 11 ыныгы үсә. Нәсел дәвамчыларының берсе Илсияр. Кызыбыз инде өйдә булса, апойда ябыштыра, түшәмне дә кагып бирә. Менә инде эшләре шул. Телевизорыбызны да карап бирә. Шулаймы? Тагы да кирәк, әби-бабайга әйтте. Тотар кызы нинди булырга тиеш дигән сорауга җавапны бу гаиләдән эзләдек. Кешене санлап, без зорны зур итеп, бәләкәйне бәләкәй итеп. Шулай буладыр инде минемчә. Илсиярның әнисе Фәридә балалар табибы, әтисе Илһам экскаваторчы, энесе Тимур 6нчы сыйныф укучысы. Намыслы, мехрибанлы, шәфкатьле булырга тиеш, акыллы булырга тиеш, тәртипле. Ул яклар бар инде, Аллага шөкер. Тотар кызы дигәндә иң беренче тотар телендә сөйләшә белгән, акыллы, тыйнак, матур, өлкәннәрне хөрмәт иткән җитез кыз күз алдыма килә ди Илсияр. Мондай атама белән аның якыннары да килешә. Киләчәктә кыз үз брендын булдырырга хыяллана. Кием беренчедән ул икенче кешеләргә охшарга тиеш. Һәм инде Тотар бизәкләре булырга тиеш инде. Илсиярның күптәнге хыялы тормышка аша. Ул беренче тапкыр Казанны күрәчәк. Башкала белән танышу урыннары да билгеле. Төрле архитектура һәйкәлләре карыйсым килә. Беренчедән төрле мәчетләргә барасым килә. Менә шул инде минем максатым. Милләт кызлары турында без кайчан уйланабыз соң? Тотар кызы дигәндә күз алдына нинди сүрәт килеп баса? 21 гасырның Тотар кызы нинди булырга тиеш дигән сорауга җавапны еш эзлибезме? Халыкара бәйге алдыннан шибәр туташлар арасыннан Тотар кызы исеменә лаек булучыларны барлаячаклар. Матурлыкка шикләр юк. Илсияр Гымарова Казанда узачак проектның ярым финалына катнашу өчен Россия төбәкләреннән һәм чит илләрдән килгән кызларның берсе. Ижауда үткәреләчәк Тотар кызы 2019 халыкара бәйгесенең финалында катнашу бәхете Илсиярга елмаермы, аны бәйге күрсәтер. Оренбург өлкәсенең Тотар Каргалысыннан Фирүзә Абсалямова, Тотарлар.